Төрки татар дөньясының газиз балалары! 15 февраль татар халкының каһарман язучысы, бердәнбер Ленин орденына лаек булган шагыйребез, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең һәм татар халкын берләштерүгә бөтен гомерен багышлаган, татар моңын дөньяга танытучы легендар җырчыбыз Илһам Шакировның туган көннәре. Шушы уңайдан Бөтендөнья татар конгрессы һәм милләтебезнең затлы зыялы шәхесләре бөтен дөньяга сибелеп яшәүче төрки татар дөньясына мөрәҗәгать итә. Агымдагы елның 15 февраленнән Муса Җәлил һәм Илһам Шакировка багышланган Мәдәният атналыгы марафоны игълан итә. Төрки-татар халкы яшәгән һәр төбәктә, мәдәният сарайларында, белем бирү учакларында, җәмәгать оешмаларында, үзешчән сәнгать, фольклор ансамбльләрендә, китапханәләрдә, гаиләләрдә шушы бөек шәхесләребезнең шигырьләрен, җырларын яңгыратыйк, тормыш юллары турында сөйлик, истәлекләр белән уртаклашыйк, мәчетләрдә рухларына багышлап дога кылыйк. Бу изге гамәлләребез хәтерләребезне яңартсын, күңелләребездә батыр, легендар, мәшһүр улларыбыз белән горурлану хисләрен уятсын. Халкыбызның борынгы һәм бөек тарихлы булуын, безнең шул дәүләтләрнең дәвамчылары, мирасчылары булуын искәртсен. Үз аңыбызны арттырсын, безгә көч-куәт бирсен, төрки-татар дөньясын тагын да берләштерсен, бер йодрыкка төйнәсен. Без башкарган әлеге әсәрләр Муса Җәлил һәм Илһам Шакиров рухларына дога булып ирешсен. Ә сездән тәкъдимнәрегезне һәм видео язмаларыгызны көтәбез. Мөрәҗәгатьне оештыру комитеты исеменнән Муса Җәлил премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты, Кырым Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Гөлзада Сафиуллина ирештерде. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, Ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, Шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, Сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онтылырмын, Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, Йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, Җырым белән җиңдем дошманны. Алдый алмас мине түбән ләззәт, Вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигыремдәге чынлык, ут һәм сөю Яшәвемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, Шигыремдәге изге антына. Бар җырымны илгә багышладым. Гомеремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына Башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә Һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, Үлемем дә яңгырар җыр булып.